Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булсын һәр барчаларыбызга да. Корбан гаетләре мөбарәк булсын. Аллаһ Тәгалә кылган гыйбадәтләребезне, чалган корбаннарыбызны кабуллардан кылып, әҗер-савапларын насыйп әйләсен. Гөнаһларыбызны кичерә күрсен. Ике дөнья бәхетләре Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Гаилә бәхете, бала бәхете Аллаһ Тәгалә безгә биреп, инде аннан кала беркемгә дә мохтаҗлыкка төшерә күрмәсен. Авырулардан, афәтләрдән, шулай ук кеше кулларына калудан, залим, мазлум булудан Аллаһ Тәгалә безне сакласын. Хәзерге вакытта без Мәккәдә, ә безнең артыбызда Җәбәлүр Рахмә, Рәхмәт тавы. Без торган урын Гарәфә дип атала. Бу урында мөэмин мөселманнар бөтенесе бер юлы җыелып, дога кылалар, гыйбадәт кылалар. Шуңа күрә бу урыннардан укылган догаларыбыз һәм җир йөзендә кайсы гына җирдә кылган догаларыбыз булса да, Аллаһ Тәгалә разый булып кабул кылсын. Әҗер-савапларын безгә бирә күрсен. Йөрәкләребездән иман нурын алмасын. Шушы иман белән гомеребез буе үтергә, Аллаһ хозурына килеп, иман белән җәннәтләргә керергә насыйп әйләсен. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.